Исәнмесез Майдан каналын караучы, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм бүген аны мин, Ләйсән Гимаева, алып барам. Бүгенге чыгарылышта сезне хит парадта катнашучы артистлар тормышыннан кайнар һәм кызыклы яңалыклар көтә. Яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтында лайыклы хит бүлегендә тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Туган көн темасын дәвам итеп, тиздән Гөлназның тормыш иптәше Илсур Шарипҗановның да туган көне булачак. Шарипҗановлар гаилә башлыгының 30 яшьлек юбилеена әзерләнеп йөри. Илсур белән Гөлназ тагын нинди мөгез чыгарыр икән инде, анысын вакыт күрсәтер. Ә хәзер шундый көттем җырының клибын карарга тәкъдим итәм. Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minne küləş что ли, мен аңламын. Шулай бит инде. Әйдә шәйнәп торма мин. Сез гаилә психологы тырышларыгыз каршы. Таныштырыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Ихтибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы, каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга түзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булды инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирымда бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Шундай көтті арып бітті. Һәр түн сайын бер абымнан сине сұрап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мен ялгыштым, мен кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мен ялгыштым, мен кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем.
Uçrattım da bugünden Мәңгілікке дейіп сүйдім Мен бит сені шундай күттім Мен ялғыштым, мен қап кидім Сен шыққанша юлларыма Ятларны сен дия идің Мен бит сені шундай күттім Көтә арып біттім Her gün sayın bir abımdan Seni sırap yuklap gittim Мен бит сені шундай күттім Мен ялғыштым, мен қат кидім Сен шыққанша юлларыма Ятларны сен дия идің Мен бит сені шундай күттім Мен ялғыштым, мен қат кидім Сен шыққанша юлларыма Ятларны сен дия идің Мен сені күттім. Узган ялларда Рәмилә Хәйретдинованың эше бик кызу булган. Ул кыз туганнары белән авылга каз йылкырга кайткан. Әти белән әни казны ташып торды, ә без җырлашып, сөйләшеп эшләдек. Барлыгы 25 каз йылкыдык. Күршебез дә булышты ди җырчы. Кыш буе тәмле казлар ашарсыз инде Рәмилә. Icmahımны min taptım Süyü tulu gözlerinde Bir körüde min baktım Sen de mine kız attın Min de sine kız attın Kükreyimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sen de mine kız attın Sine kız attın Kükreyimde sönüp barban Hislerimle uyattın Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Tağım bir tağım attı Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreyimde sönüp barban Hislerimde uyattın Tağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnelerinin irkesinden Yüreğime ut kalktı Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreyimde sönüp barban Hislerimle uyattın Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreyimde sönüp barban
Нырлатта яшәүче җырчы Рамил Хаҗимуратов игезәк балалар үстерә. Бу көннәрдә Ратмир белән Динәгә 5 яшь тулды. Туган көнне ишек алдындагы беседкабызда үткәрдек. Гомумән, ноябрь ае безнең гаилә өчен бәйрәмнәргә бай. Хатыным да ноябрьдә туган дип сөйләде Рамил. Туган көннәрегез котлы булсын. Ярар, совещание шума тамам. Аргызда эш урыннарына. Кышлар, язлар үтті, жылы жәйлер жетті. Сирин шәшәге исілері, себебі жиллер есті. Шәшәг атып ерегімді махаббәтім келеді. Сені гене яратам деп жаным әйттені де. Тиме, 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 тиме ерегіме. Яратамын деп кіне дәш қара күзелеріме. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Тиме, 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 тиме ерегіме. Яратамын деп кіне дәш қара күзелеріме. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Әлер бар бұлбыллар мұңлы кейлеріміні. Қызықсынып мен күзәтем сенің күзілеріңіні. Яздар белән таңнарымда сап сүйі келеді. Сені гене яратам деп жаным әйттені де. Тиме, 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 тиме ерегіме. Яратамын деп кіне дәш қара күзілеріме. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Алмайым шақ куларыңны менім куларымынан. Житәкләшіп бірге узық тұрмыш юларымынан. Таң йылдызы шулпаннарға теңлеймін сені. Сені гене яратам деп жаным әйттені де. Тиме, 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 тиме ерегіме. Яратамын деп кіне дәш қара күзелеріме. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Тиме, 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 тиме ерегіме. Яратамын деп кіне дәш қара күзелеріме. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Тиме, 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 тиме яраларға. Жан ишеткіш салқын жиллер кертмей араларға. Дуслар, Мәйдан каналында Булат белән минем башкарудагы Яратмыйсың яратам җырына төшерелгән клипның премьерасы булды. Без дә бу айда хит-парадта көч сынашабыз. Шуңа күрә безнең өчен дә тавыш бирергә онытмагыз. Тавыш бирүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Машина йөртә белмиде, гелеминне гаеплисең. Гранаталы маймыл диеп, күз ашарга бирмисең. Кая бара, нишлисең? Соң бәгърем үзең аңла, әйтмичә булмыйласың. Сулга поворотник кушып, уң якка борыласың. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың. яратам. Телисең
жаным таш бит синең, кызгана да белмисең, миңа авыр булган чакта хәлләремә кермисең. Айратым начар үлә. Бармагың киселгәндән үлеп китәрсең микән? Бала табып кара әле, нишләп бетерсең микән? Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, бары синең өчен генә маникюрлар ясатам. яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың. яратам, телисеңме сиңа көндә бәлеш кенә ашатам. Hay kızlar yaratasın, birsin de uzdırmıysan, bırıla karap nişe, muyununa sındırmıysan. Оларга карыйм да мин, үз-үземә шаккатам. Берсенә дә исем китми, сине генә яратам. Yaratmıysan, Яратам, yaratmıysan, яратам. sine uylap koyaş bata, sine uylap atatam. Yaratmıysan, Яратмыйсың, yaratam, yaratmıysan, яратмыйсың. yaratam. Мин яратам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем аңлатам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем аңлатам. Яратам, яратам, яратам. Хит-парадны Ландыш Нигъматҗанованың «Кошан» дип исемләнгән җыры дәвам итә. Әлеге җырның сүзләрен Ландыш үзе, ә көен Фәрит Таишев язган. Ә бу көннәрдә аларның тагын бер уртак җырлары табадан төште. Кояшым җырын Фәрит үзе генә башкара. Якын киләчәктә клибын да күрербез дип өметләнәбез. Безне матур пары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа. Чәчәкләргә күмәсең, кулларыңда йөртәсең, гашыйк булдым мине сиңа. Биш ай инде көткәнгә, сөюемнән көйгәнгә. Бер сорау бер шый, күптәннән бер шый. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көләштереп үтәрмен. Гомерләр узып бара, тормышта үтеп бара, 10 ел инде яшибез. Сөйгәнем дип әйтәсең, бүләкләргә күмәсең, матур тормыш итәбез. Балалар үсеп бара, яшьлегем үтеп бара. Шул ук бер сорау, күптәнге сорау. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың миңа бүләк итәрсең.
Илзидә Госман тәүге тапкыр зур сәхнәгә 2014 елда аяк баскан. Беренче җырларымның авторы Флүрә Талипова концерты иде ул. Аннан соң үз репертуарымны барлап, төркемемне тупладым һәм инде 1 елдан соң концертлар белән чыгып киттек ди Илзидә. Лайклы хитта кунакта талантлы җырчы, уңган әни, оста хуҗабикә Алсу Фазлыева. Сәлам Алсу, сине күрүемә бик шатмын. Ничек хәлләрең, балалар үсәме? Сөйләп җибәр әле шул турыда. Сәлам Ләйсән.
Аллага шөкер, кызымны тапканга 5 ай була. Үсәбез, малайлар да үсә, бар да яхшы, дөнья мәш килә, дөнья әйләнә, бар да тәртиптә. Бик зур рәхмәт. Молодцы. Яңа сезонда Азат үзе генә концертлар куячак дип ишеттек. Алсу Фазлыева сәхнәдән китергә җыенмыйдыр бит? Ничек дип әйтим соң инде, Азат, юк, мен сәхнәдән китмим асысын. Ну, менә ике малайның үскәнен бик күрергә туры килмәде. Шуңа күрә менә бу кыз да булып тугач инде бит кичкенә баланы үзем үстерим әле дип, инде алай концертларга бик чыгып китәсем килми, якын тирәгә барып киләм. Ә менә айлар буе минем концертка йөрергә әле тегә мин әзер түгел. Кызымны менә үзен тәмнәрен тоеп үзем үстерәсем килә. Яңа Шулай инде. Алдагы сорауында бирим әле. Бер көнне Азат яңа җырларын башта Илсия Бәдретдиновага җибәрүен, аның фикерен сорашуын әйтте. Чынлап та шулаймы? Ә син җырларыңны башта кемгә тыңлатасың? Сөйләп җибәр әле. Әйе, мин инде ул моментларын бик контроль итеп бетермим. Иң беренче миңа тыңлатам микән, Илсиягә микән, яисә бер ел микән. Ләкин минем фикер ул теге янәшәдәге кешенеке бер төрле бит. Илсиянеке читтән, икенче төрле күзектән. Шуңа күрә мин дә аның фикерләренә бик нык колак салам. Менә Илсия шулай булай дип әйтте дигәч, мин инде шулай ук игътибар итәм. Мондый фикерләр кирәк. Обязательно, чөнки барбер кемдер сиңа әйтергә тиеш дөресен. Әлбәттә. Кемдер, башкалар әйтмәскә мөмкин, менә Илсия ул дөресен әйтә. Бу сиңа барамы, мисасы атачакмы, мисасы атмыймы? Анасын ошаган җырларын Илсия ул үзе машиналарда тыңлап йөри, безгә ул җибәрә. Отмечать итә, шуннан күрә без инде Аблай ул бик зауклы җырчы, һәм аның вкусы бик әйбәт. Менә ул әйткәнчә һәр вакытта туры килә. Димәк, син дә беренче Илсиягә тыңлатасың, әйе? Ну, без инде бергә Илсия тыңлап бәя бирә. Бу безнең өчен зур дәрәҗә. Аңлашылды. Алсу, әйт әле, кемнеңдер фикере аркасында җырны тамашачыга чыгармаган очраклар булгаладымы? Кемдер фикере аркасында түгел, гомумән менә ничектер җырны язаргач тыңлап карыйсың да, ничектер әле бу җырның вакыты җитмәгән, яисә инде ничектер икенчедер планга калган җырлар бар, анысы чыгып бетмәгән җырлар бар. Хәтта язылмый калган җырлар да бар. Бәлки соңрак аны чыгарыбыз, Аблай. Без аны яздырганчы инде башта 1000 тапкыр уйлыйбыз. Кемдер фикерләр күп була. Җир йөзендә никадәр кеше, шул кадәр фикер. Шуңа күрә бөтен кешегә дә ярап бетеп булмаска мөмкин. Әгәр дә инде ул объектив, әйбәт, яхшы дип әйтәләр икән, үзебезгә күңелгә ошый икән, без аны әлбәттә чыгарабыз. Ул ишетелмәгән җырларын да тамашачы кайчанда булса ишетәчәк. Бәлки ишеттер, Алла бирсә. Азат фикеренчә, эстрадада дуслык бар. Ә син ничек уйлыйсың? Артистлар арасында дусларың бармы? Сөйләп җибәр әле. Артистлар арасында дусларым бар. Ул да бит инде артист та кеше. Bütün артист белән дә дус булып бетеп булмый, әлбәттә. Җир йөзендәге bütün кеше белән дус булып бетеп булмый, ләкин чын күңелдән от души үзенең фикерен, киңәшләрен бирүче безнең артист дусларыбыз бар. Без алар белән якын аралашабыз. Ул турыда бик күп кычкырып йөрмибез. Дуслар турында, чөнки икенче кеше көнләшеп куярга мөмкин, ләкин безнең дуслар бар. Аңлашылды. Ә менә яшь җырчыларга нинди киңәшләр бирердең? Яшь җырчыларга хәзер бераз кыенрак дип уйлыйм, чөнки үзеңне күрсәтер өчен син ниндидер яктан аерылып торырга тиешсең. Бүтән яктан аерылып торырга тиешсең. Иң беренче кеше күзләр белән ярата. Синең киемең ул шундый матур булырга тиеш. Ул теге ачык түгел, кычкырып тора торган түгел, ә ул шундый матур, зауклы булырга тиеш. Төсе белән аерылып торырга тиеш. Тегелеше белән аерылып торырга тиеш. Аннан соң инде әлбәттә иң беренче чиратта синең җырың матур булырга тиеш. Җыр күңелгә керә. Менә иң беренче тапкыр җырчыны күргән вакытта кеше күз белән күрә, колак белән ишетә. Менә булар икесе дә бер тигез дәрәҗәдә булырга тиеш. Җырың ата торган булырга тиеш. Чыгарга телисең икән син иң яхшы аранжировщикта эшләт, моннан эшләнгән аранжировкалар. Ну, үтеп кенә китергә мөмкин. Син эшлисең икән, конкретный иң беренче җырың синең ата торган булырга тиеш. Шул вакытта гына синең карьераң китә. Экономить итсәң, ул синең сәхнәгә чыга торган вакытың озынайтырга гына мөмкин.
Дөрес, мин синең белән килешәм. Хәзер менә сиңа блиц сораштыру тәкъдим итәм. Башлыйбызмы? Әйдә. Яраткан язучың кем ул? Хәзерге вакытта бик күп язучылар бар. Китапта укыйсы түгел, интернетта ачасың да, ул бит инде китап кебек. Физалия Дәүләтгараева исемле мин язучының укыйм әсәрләрен инде. Менә Динә Палатыпова бик матур иҗат итә. Аны карап карам инде. Менә шул. Иң рәхәт ял кайда синең өчен? Иң рәхәт ял ул минем өчен авылда. Әни янда? Әни янда кайтканда мин анда ничектер перезагрузка барырга килә. Бүтән әйберне онытам, телефон да тотмый, яхшы гына әйтеп. Шуңа күрә иң яхшы ял ул минем туган ягым, әнием янда. Аңлашылды. Алсу Фазлыева нәрсәдән курка микән? Мин куркам ялгызлыктан. Бу минем өчен иң куркыныч әйбер. Алла сакласын, беркемгә дә теләмим. Гаиләң, якыннарың янәшәдә булсын, менә ялгыз калырга язмасын беркемгә дә инде. Ачуың килгәндә нишлисең, Алсу? Ачу килгәндә хәзер үз өстендә мин бик эшлим. Һәм шуңа күрә үземне контрольдә тотырга тырышам. Ачу килгәндә мин берәр эш эшли башлыйм. Һәм Физик эш булай инде, буймы? эшлим, нәрсәдер эш эшләргә кирәк миңа. Чтоб әллә нәрсәләр китмәсен өчен бөтенебезгә бу хатын кызларга. Ну, үземне контрольдә тотырга өйрәндем. Самовоспитание. Аңлашылды. Тормыш девизың? Минем тормыш девизым, менә хәзер бит инде күп яшәлгән. Үткәнгә үкенеп, алдагысын онытырга ярамый. Артка борылып карама, гел алга гына бар дигән. Аңлашылды. Рәхмәт бик зур, Алсу. Гаиләгезгә иминлек, иҗатыгызга уңышлар теләп, клипка күчәбез. Әйдә, карыйк. Biz sizni yaratamiz. Язмышыма бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара, моңлы җырым таңда сузганда. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сиңа күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сиңа күзләреңне яраттым. Иннәребез булсын безгә терәк, юлларыбыз булсын гел уртак. Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас, тигезлек тә гомер без булсак. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сиңа күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сиңа күзләреңне яраттым. Язмышыма рәхмәтлемен бүген, бәхет көтәм килер көндә дә. Безнең сөю мәңге янып торсын, аяктысы булып төнләдә. Язлар булып кердең күңелемә, назың белән мине караттың, Моңсу күзләре
әйтсәләр дә, иҗат эшен бик яратам ди Ландыш Бахави. Җыр, шигырь, көй, тавыш яздыру, күлмәк тектерү, аяк киеме алу, бизәнү, чәч һәм тырнаклар ясату бик күп чыгымнар таләп итә. Ләкин йөрәк куша бит ди Ландыш. Нәкъ шулай Ландыш, күңелегез кушкан эш белән рәхәтләнеп шөгыльләнегез. Ике казам, ике якты йылдыз, нур сибәләр тормыш күгендә. Алар белән горурланып яшим, бәхет очкыннары күземдә. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Балдан татлы кызымның кызлары, бетерелеп янда йөриләр. Үзем әле яшь кенә булсам да, миңа инде дәвам идиләр. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Бәхет күкләрендә очам инде, балаларым янда булганда. Бәллүр җаннан җырлар ташып тора, күңелләрем моңга тулганда. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Шатлыгымда, бер юанышымда, бәхетемдә бары сез димәм. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Алтын көмешләрем, сез бал җимешләрем, балакайларым минем. Балакайларым минем. Моннан 6 ел элек Марсель Закировның тавышы көйсезләнгән. Лагерда ял иткәндә тавышым өзелде. Җырлаудан туктамадым. Әмма катлаулы, авыр җырларны башкарудан баш тартырга туры килде ди Марсель. Тавышыңны сакла инде син, Марсель, чөнки тавыш артистның төп коралы. Тормыш бармы шома гына, төрле хәлдә каласың. Уйламаганда иң якын кешеңне югалтасың. Яшәргә кирәк, яшәргә, алга бар
Көч табып һәм дә тырышып Максатыңа атларга Булдыра алмыйм диеп уйлап Ярамый һич туктарга Яшәргә кирәк, яшәргә Алга барырга кирәк Сынауларны җиңгән чакта Тик сынатмасын йөрәк Исән булсын якыннарым Сау сәләмәт торсыннар Кадерен белеп гомерләренең Тик бәхетле булсыннар Яшәргә кирәк, яшәргә Алга барырга кирәк Сынауларны җиңгән чакта Тик сынатмасын йөрәк Яшәргә кирәк, яшәргә Алга барырга кирәк Сынауларны җиңгән чакта Тик сынатмасын йөрәк Сынауларны җиңгән чакта Тик сынатмасын йөрәк 2018 елда Роза Мустафиева тормышында җитди үзгәрешләр булган. Шул сәбәпле ул тиз арада Казанга күченеп, иҗат белән шөгыльләнә башлаган. Пандемия гына бөтен эшне харап итте, ләкин без аны җиңәрбез һәм кабат яраткан эшебезгә әйләнеп кайтырбыз дип өметләнәм, диде Роза ханым. Әлбәттә, башкача мөмкин дә түгел. Алло, әни, хәлең ничек синең? Исән саумы, әни бәгырем? Сагышланып, карап тәрәзәдән, көтәсеңме мине кадерле? Алло, әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне. Исәнлекләр бирсен инде Раббым, сакласын ул әни үзеңне. Ярый әле, бу дөньяда син бар әнием. Син исән чакта мин әле һаман яшь, мин әле һаман бала. Мин бик бәхетле, чөнки минем сагынып кайтыр җирем бар. Мине өзелеп көтә торган кешем бар, минем терәгем бар. Ул да булса син, әни. Алло, әни, рәхмәтлемен сиңа, бәхет теләп кылган догаңа. Ишеткәч тә синең тавышыңны, кайтып киләм кебек яныңа. Алло, әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне.
sözümni esenlikler birsen indi Rabbim saklasın ol en yüzüngni. Мен de bu dünyada köpne gördüm, köpne geçirdim eli. Ama senin gibi doğrakla kişi ışıramadı yolumda. Oş vakitte seni rızık tabasın, yığılganda yerden kolu susasın. Turmuşlarını kora bulut kaplagan şakta sen nazlı söz tabasın. Eneyim, men seni bek mi yaratam, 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 yaratam. Allo enni feriştem seninle yüreğimge sen aşkına merhamettin iyiliğin için başım iyem rahmet barsına. Allo enni dik sağındım seni kovatlıyman şuşu sözümni esenlikler bir senin de Rabbim saklasın ol el yüzüngni. Allah eni dik sağındım seni kovatlıyman şuşu sözümni esenlikler bir senin de Rabbim saklasın ol el yüzüngni. Saklasın ol el yüzüngni. Ortaya da aşık meli, eni. Saklasın ol el yüzüngni. Saklasın ol el yüzüngni. Eniyim, men seni bek mi sog'indim. Лайыклы хит тапшыруның бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Күрәшнең исә иң кызган чагы. Шуңа күрә тавышлар бирергә онытмагыз дуслар. Ә мин Ләйсән Гимаева сезнең белән сау булашам. Үзегезне саклагыз, Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.